Хәерле иртә Россия 1 телеканалында Татарстан яңалыклары туры эфир студиясендә Идел Кыямов. Безнең бүгенге чыгарылышта. Иң яхшы юллар Татарстанда республика куркынычсыз һәм сыйфатлы юллар илкүләм проектын үтәүдә алдынгылар арасында. Бүген халыкара инвалидлар көне Казандагы Ярдәм фонды традицион хәйрия мәҗлесен үткәрде. Бии шымаралар Түбән Камадагы халыклар дуслыгы йортында биючеләр өчен осталык дәресләре узды. Бүген халыкара инвалидлар көне билгеләп үтелә. Республикада мөмкинлекләре чикле кешеләр 10 көнлегедә дәвам итә. Башкалабыздагы Ярдәм фонды традицион хәйрия ашын уздырды. Анда 150-дән артык кеше катнашты. Тулырак киләсе сюжетта. Концерт, музыка, тәмле ашамлыклар белән тулы табын. Әлеге хәйрия мәҗлесе инвалидларга күрешеп, орынлашу өчен бер сылтауда. Ярдәм фонды ел саен шундый хәйрия чарасын оештырып, инвалидларга бүләк ясый. Мондай чаралар бик мөһим һәм дә инде бик орынлы, чөнки биредә безнең ишетмәүче кешеләребез, күзләре күрүменнән мәхрүм кешеләребез, һәм дә инде аяк-куллары йөрмәүче кешеләребез дә күрешеп, бердәмләшеп, инде тормышның бәрәкәтен күрү, бер-берең белән аралашу, ниндидер яңалык белүгә бу бик кулай чара һәм дә бик орынлы дип саныйм. Хәйрия мәҗлесендә терәк хәрәкәт аппараты бозылган кешеләр, начар күрүчеләр, ишетмәүчеләр, церебраль паралич диагнозы куелган авырулар катнашты. Ә концертта сәләтле инвалидлар үзләре чыгыш ясадылар. Рәсми мәгълүматларга караганда, Татарстанда мөмкинлекләре чикләнгән 300 меңгә якын кеше яши. Шуларның 16 меңгә якыны балалар. Декада уңаеннан 10 декабрьгә кадәр Татарстанда онлайн, офлайн форматта 500-дән артык чара узачак. Ләкин инвалидларның безнең көндәлек игътибарга, кайгыртуга мохтаҗ икәнлеген дә истән чыгармыйк. Фәнис Мөхәммәтов, Алсу Гыйльманова, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары. Агымдагы елның 11 айында 255 километр юл төзелгән һәм ремонтланган. Статистика буенча федераль трасса магистральләренең сыйфаты яхшыру нәтиҗәсендә һәлакәтләрдә үлүчеләр саны кими. Бу хакта Республика транспорт һәм юл хуҗалыгы министры Фәрит Хәнифов федераль һәм төбәк журналистлары белән очрашуда белдерде. Узып баручы ел нәтиҗәләре буенча Татарстан куркынычсыз һәм сыйфатлы юллар илкүләм проектын үтәү буенча иң яхшы нәтиҗәләр күрсәткән 12 төбәк арасына керде. Трассаларны планлаштырылган ремонтлау тулы күләмдә тәмамланган. Шулай ук транспорт һәм юл хуҗалыгы министры яңа илкүләм проектны су транспорты һәм тиз йөрүшле суднолар җитештерү программасы турында хәбәр итте. Карар киләсе елның апрелендә кабул ителәчәк. Безнең республика өчен бу бигрәк тә актуаль, чөнки территория буенча 4 судно йөрүшле елга ага. Метеорлар бакчачы пассажирлар өчен дә, күп санлы туристлар өчен дә кирәк. Жолны төзегән чакта 2 этапка бүләргә булдык. Отложенные технические решения дип инде. Башта жолның бер киемен эшләргә инде, дорожная одеждасын. А жол төзелеп беткәннән соң инфраструктура, су, газ, канализациялар, үйләр, йортлар төзелеп беткәннән соң, инде нык нагрузкалар беткәннән соң, җигертеп чыгарга ул жол өстеннән уже традиционный материал белән и ул чакта жолны бирегә эксплуатациягә. Фәрит Хәнифов авыл юллары төзелеше, Зур Казан боҗрасы, киләчәк М12 масштаблы проектны тәмамлауга кагылышлы сорауларга җавап бирде. Министр масса күләм мәгълүмат чаралары вәкилләренә тармак проектларын оператив һәм гадел яктыртулары өчен рәхмәт белдерде. Рәхмәт хатларына Вести Татарстан коллективы, шулай ук Татарстан радиосы лаек булды. Татарстанда ЛДПР депутатларының күчмә кабул итү акциясе старт алды. Автобус шәһәр районнар буйлап сәфәргә чыкты. Авыл хезмәтчәннәренә хәлдән килгәнчә ярдәм күрсәтелә. Партия активистлары башлангычы белән Яшелүзән районында кешеләргә юристлар, икътисадчылар, башка белгечләр киңәшләр бирде. Бер көндә генә дә партиягә 50ләп заявка кергән.
Пенсионерларны торак коммуналь хуҗалыгы хезмәткәрләре өчен шулай ук салымнар түләү мәсьәләләре кызыксындырды. Депутатлар һәркемне диккать белән тыңлады. Инвалидларга һәм мохтаҗларга бераз гына булса да матди ярдәм дә күрсәттеләр. Дарулар сатып алырга булыштылар. Автобус 27 ноябрьдә Мәскәүдән кузгалып киткән. Яшелүзән, Кукмара, Чистай, Нурлат. Булар республика шәһәрләрендә депутатлар булачак шәһәрләрнең кайберләре генә. Алар ерак авылларда яшәүчеләрнең дә гаризаларын үтиләр. Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре Ирек Наскаевтан осталык дәресләре Түбән Камадагы халыклар дуслыгы йортында татар биюендә иң җайлы элементларны башкарырга өйрәттеләр. Анда катнашырга Түбән Кама гүзәле бәйгесе катнашучылары килде. Соңыннан кызларны үз кулларын белән бизәнү әйберләрдә ясарга өйрәттеләр. Танылган хореограф туташ һәм ханымнарны татар бию элементларына өйрәтә. Күбесе Түбән Кама гүзәле бәйгесе катнашучылары. Ирек Наскаевның сәнгать өлкәсендәге тәҗрибәсе 40 елга якын. Кайчандыр гөрләп эшләгән яшьлек җыр һәм бию ансамбль җитәкчесе. Мин эшлим һаман 92 елдан бирле икенче татар гимназиясендә. Анда минем Ирнас ансамблем бар. Яшьлек бетсә дә Ирнас бар минем. Анда минем 12 пар, 12 җегет, 12 кызым бар. Хореограф әйтүенчә, төрле бәйрәмнәрдә ирләр дә хатын-кызлар да биергә оялалар. Мондый мастер-класс алар өчен ярдәм булып тора. Татар биюләре буенча мастер-класс оештырдык һәм икенче бүлегендә бу кул эшләре, безнең кул эшләре остаз клубы үз эшен дәвам итә һәм ял көннәрендә без яшьләр өчен, теләүчеләр өчен шундый файдалы милли мастер-класслар үткәрдек. Фетр тукымасыннан киселгән әзер элементлардан кызлар брош ясыйлар. Бар әйберне кибеттән сатып алып була торган замана булса да, килүчеләр бу эшкә теләп алыналар. Мин алт өсләрне алдым һәм ялтыравыкларны. Менә шулай әниемә бүләк итеп, ул үзенең күлмәгенә куеп, мотор иттереп йөри инде аннан соң. Төшкә куя торган милли бизәнү әйбере ясар өчен күп вакыт кирәкми. 5-7 минут һәм менә мондый брошка әзер. Безнең бит киләчәк буыныбыз белергә тиеш, нинди татар матур бизәкләр булган татарларда һәм ул гомер үтүгә сакланырга балалар безнең үзләренең тамырларын тоеп, белеп яшәргә тиешләр дип уйлыйм. Соңыннан ясаган бизәнү әйберләрен туташлар һәм ханымнар үзләренә калдыралар. Милли темаларга булган мастер-класслар киләчәктә дә уздырылачак. Рошния Сибатова, Булат Абдельманов, Яңалыклар. Татарстанда диспансеризация вакытында ВИЧ-ка бушлай һәм аноним тикшерү узарга мөмкин. 2020 елда диспансеризация үткән 49 меңгә якын кеше ВИЧ-ка тикшеренгән. Бу республикада диспансеризация узган барлык халыкның 6,3% кадәр. 2020 елның 10 ае эчендә ВИЧ-ка 3 меңнән артык кешегә экспресс-тест ясалган. Лаборатор тест кына ВИЧ-ны вакытында ачыклап дәваларга мөмкинлек бирә. Белгеч, исерткеч эчемлекләр, наркотиклар кулланып аңлы тормыштан тайпылу ВИЧ-ка китерү ихтималын искәртә. ВИЧ-ка даими тикшеренергә киңәш итә. Чираттагы Обязов фестивале проектына әзерлек дәвам итә. Ул Казанда 7 декабрьдә ачыла. 7 Обязов фестиваленең темасы әкиятләр, риваятләр һәм легендалар булачак. COVID-19 пандемиясе сәбәпле программага төзәтмәләр кертергә туры килгән. Шулай да вәгъдә ителгән премьералар буенча эш тулы куәтенә бара. Фестивальнең сәнгать җитәкчесе һәм Ля Примавера оркестрының баш дирижеры Рөстәм Обязов раслаганча, быел әлеге чара фикер ягыннан гаять бай булачак. Программада Шүрәле спектакленең премьерасы. Ул балет музыкасына яңа фантазияләр белән тулыланган. Моннан тыш концертларга Туаның Хуун Хурту төркеме һәм Россиянең иң яхшы гөстәшерләренең берсе Гудимир чакырылган. Тагын бер көтелмәгән премьера камера оркестры уйнавында Щелкунчик монооперасы күрсәтелә. Анда танылган җырчы Алина Шәрифҗанова чыгыш ясарга тиеш. 20-нче Идел-йорт театр коллективлары төбәк-ара конкурсының гран-прига ия булган спектакле 21 декабрьдә Камал театры сәхнәсендә күрсәтеләчәк. Шамил Закиров исемендәге 20-нче Идел-йорт театр коллективлары төбәк-ара конкурсының финалына 12 спектакль чыккан. Жюри әгъзалары халык театрлары спектакльләрен онлайн караган.
Финалга чыгучылар арасында Мөслим районының Иске Карамалы авылы, Актаныш районының Иске Сәфәр һәм Киров авыллары, Менделеевский районы Бизәкә авылы, Минзәлә районы Тавасты Байлар авылы, Камытамагы районы Тинки авылы халык театрлары бар. Елның төп вакыйгаларының берсе Болгар радиосы 8-нче милли музыкаль премиясын тапшыру тантанасы 12 декабрьдә үткәрелә. Әлеге вакыйганы күзәтү һәркемгә насыйп булачак, чөнки тантана турыдан-туры трансляцияләнәчәк. Әлеге премиянең максаты халык күңелендә үз урынын тапкан җырчыларны һәм җырларны барлап алтын фондка кертү, легендар җырчыларның иҗатын саклау һәм яктырту белән бер рәттән яшь җырчыларны танытуга үз өлешен кертә. Алар өчен ул стимул һәм илһам чыганагы булып тора. Үзенчәлеге буның интерактивлыгы. Без инде шушы концерт дәвамында әле бүләктә уйнатачакбыз. Ул да булса iPhone-ның соңгы модели. Безгә тыңлаучыларыбыз үзләре алтын хит дип санаган җырның исемен язып җибәрергә тиеш. Күпләрне кызыксындырадыр инде милли премия кемнәргә тапшырыла соң дип. Бу әлбәттә бөтен татар эстрадасына бәя бирү түгел. Бу фақат Болгар радиосы фикре, аның тыңлаучыларының фикре. Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Миңнеханов ярдәме белән оештырылган Яңа Йолдыз беренче телевизион музыкаль проекты финалына әзерләнә. Җиңүче исеме 13 декабрь көнне филармония сәхнәсендә узачак гала концертта билгеле булачак. Бу хакта Яңа Йолдыз проектына багышланган матбугат конференциясендә хәбәр ителде. Бер ай дәвамында жюри сайлап алган 12 конкурсант Мәскәү продюсеры Лина Арифуллина җитәкчелегендәге төрле остаханәләрдә сәхнә теле, ораторлык осталыгы буенча дәресләр алды. Репертуар туплады. Телевизор караучылар һәр катнашучының гаиләсе андагы мөхит белән таныша алды. Гала концертта яшь башкаручылар татар эстрадасы җырчылары, остазлары белән дуэт башкарачак. Яңа Йолдыз исеме дә шул көнне билгеле булачак. Катнашучыларны аларны берсендә үпкәләтергә дә теләмисең. Аларның инде әлбәттә канатландырып та җибәрәсең килә. Шулар арасында сайлап аласың. Төрле кеше үзенең һөнәрен, мөмкинлекләрен күрсәтергә килә. Кем ничек үз алдында куя бит инде максатны. Әгәр дә ул куйган булса, бу проектта күренергә генә дип, димәк ул күренгән генә. Я булмаса, кирип чыгыйм әле дип кергән кеше булырга мөмкин. Шулай бит, кирип чыккандыр. Инде я булмаса мин җиңеп тагын алга барырга дигән уйлар теләкләр белән килсә, әлбәттә, без аны күргәнбездер һәм аны ачырга ярдәм иткәнбездер дип уйлыйм. Кеше китә, моңы кала. Легендар җырчыбыз Илһам Шакировка багышланган чаралар әледән-әле оештырылып килә. Илһамнан илһамга дип аталган концерт программасы да бик үзенчәлекле иде. Ул классик традицияләрнең уңышлы дәвам итүен тагын бер кат күрсәтте. Габдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясының концертлар залында Илһамнан илһамга дигән концерт программасы булып узды. Әлеге тамаша бөек җырчыбыз Илһам ага Шакировның якты истәлегенә багышланды. Әлеге кичәнең төп герое татар җыр сәнгатенең иң яхшы тенорларының берсе, Татарстанның һәм Башкортстанның атказанган артисты, Уфа дәүләт опера театры солисты, Алтын битлек Россия театр премиясе лауреаты Илһам Вәлиев. Безнең максатыбыз Илһам абыйның репертуары яшәсен, аның иҗаты яшәсен һәм киләчәк буыннарга аның иҗаты калсын дип шундый максатта эшләнгән концерт. Мин инде аны Илһам абыйның үземнең укытучым, остазым дип тә атыйм, чөнки бик күп җырлау манерасын, бик күп репертуарлар, аның җырларын бик күп өйрәнергә туры килде яшь чактан ук. Илһам Вәлиев белән бер сәхнәдә Казан Нуры оркестры, Рәшид Вахапов исемендәге фестиваль лауреатлары чыгыш ясады. Әлеге тамашаны Рәшид Вахапов фонды директоры, танылган продюсер Рифат Фаттахов оештырды. Менә Илһам абый истәлегенә багышланган чаралар бик күп булды. Бара һәм һичшиксез булачак. Зур-зур концертлар, зур-зур гала концертлар. Бүгенге концерттың үзенчәлеге шунда, Илһам Вәлиев Илһам Шакировка махсус концерт багышлый. Айрым бер җырчының әле Илһам Шакировка багышлап концерт биргәне юк иде.
Фәннур Хәсәнов, Сергей Павлухин, Наиля Нәҗипова. Татарстан яңалыклары. Юбилейлар дәвам итә. Быел Татарстан авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгы оешуга да 100 ел тулды. Шул уңайдан Татарстан радиосы министрлык тарихына, авыл хуҗалыгы һәм эшкәртү сәнәгате үсешенә зур өлеш керткән шәхесләргә, династияләргә багышлап тапшырулар циклын әзерли. Татарстан Дәүләт Советының экология, табигатьтән файдалану, агросәнәгать һәм азык-төлек сәясәте комитеты рәисе урынбасары, авыл хуҗалыгы фәннәре докторы Таһир Галимҗан улы Һадиев яңа көн иртәнге тур эфир программасында Донлы тарих сәхифәләре, министрлыкка нигез салган данлыклы шәхесләр, рекордлы уңыш яулаган хезмәт батырлары турында сөйләде. Безнең сорауларга да җаваплар бирде. Хәерле иртә, Таһир Галимҗанович. Министрлыкның данлы тарихы ничек башланды? Исәмсез, хөрмәтле тамашачылар. Тарих өчен 100 еллык күп вакыт түгел инде, ара түгел. Ә инде менә барлап, шул елларга кире кайтсак, әлбәттә, безнең авыл җирлегендә яшәүчеләр ул елларда 90% авылда яшәгән. Бүгенге көндә 23%-тан аз гына артыграгы авыл җирлегендә яши. Ул еллардагы барган күренешләр бигрәк тә 1920 елда, 1921 елларда улар иң авыр еллардан берсе, ачлык еллары. Ул елларда менә яңгыр яумый, бигрәк тә 1921 елда барлыгы һәр гектардан 40 килограмм икмәк җыйып алалар. Нәрсә инде ул 40 килограмм икмәк? Һәм дөнья әкренләп алга бара. Ул елларда менә хәзер инде коллективлашу башлана, тракторлар кайта башлыйлар. Һәм инде 1934 елда Татарстан җирлегендә зур уңышлар алган өчен СССРның хөкүмәте Татарстан Республикасын Ленин ордены белән бүләкли. Бу Ленин орденын алучылар авылда яшәүче, авылда хезмәт итүче, игенне иртәдән кичкә хәтле менә шулай булсын дип яшәүче безнең халкыбызның аркасының нәтиҗәсе, уртак нәтиҗәсе дип әйтергә. Иң зур уңышларның берсе 1937 елны алына, ул елны 14 центнерга якын икмәк була. Һәм инде 1941 елны Бөек Ватан сугышы башлангач, авылдагы 90% трактор, атлар, машиналар, алар инде бөтенесе фронтка китәләр, илебезне сакларга. Һәм авылдагы кешеләрне ашату өчен, киендерү өчен бу инде безнең хатын-кызларыбызга кала. Яшь балаларга, алар инде иртәдән кичкә хәтле ул елларда эшләп, менә фронтка үзләренең кулларыннан килгән бөтен эшне башкарып эшлиләр. Безгә әлбәттә аларны онытмаска кирәк. Biz tarixini bilmeyen kişiye tarixanı isine düşürüp öten edip, şunun için kadırlarını bilip, avul bulganda il yaşayı. Bugünkü günde bizim apparatlardan siyasetimiz, elbette Devlet Sovyeti deputatlarında, hem bizim Respublikasının yetekçisi, Prezidentimiz Rüstem Nurgaliyev bu mesele onunla değil, her vakta yardımlı. Her vakta yardımlı. Bugünkü günde ministerlikten yetekli turgan bizim yaş yetekçimiz, Marat Azatoviç Zabbarov, ol mına indi bir yıldan artıq işli, nəticəli yengil qolu bilan kildi. Kilesi yıllarımızda şulay bulsun, yağmurlar yağıp, igin bulsun. İgin bulsa bütün bizge de jite, igin bulsa ipi bula, ipi bulsa jer bula. Авыл хуҗалыгын үстерүгә аеруча зур өлеш керткән шәхесләргә тукталсагыз иде. Социалистик хезмәт герое Калимуллин Рифкат Калимуллович. Ул 1942 елны Бурындык җирлегендә хәзер комбайнчы ярдәмчесе була. Һәм план нигезендә аннан соң инде комбайн 2 елдан соң комбайнда эшли башлый. 180 гектар була план, уланы 360-ка үти. Ә инде 1949 елда ул 1300 гектарга шушы күләме җиткәре комбайн белән суктыра башлый. 1950 елны үзенең рекордын кабатлый. Ә инде 1951 елда 1366 гектар майданда игенне суга. Шушы 24 яшьлек егеткә иң яшь Россия Федерациясында социалистик хезмәт герое исеме бирелә. 3 Ленин ордены һәм 1 йолдызы була. Менә шушындай кешеләребез безнең бик күп. Һәм инде әйтергә кирәк, безнең геройларыбыз Глебика апа, аннан соң инде гигант колхозын җитәкләгән Нәҗип абзыйларыбыз, аннан соң инде безнең Әлмәттә эшләүче безнең ярыш хуҗалыгын җитәкләгән җитәкчеләребез.
Бүгінгі күнде де біз бик матур итеп эшләп җитәкчеләребез бар. Шуларның берничәсен генә атап китәсем килә. Менә инде Чүпрәлдә ул безнең Борис Аплович Гафуров 30 елга якын хезмәт күрә. Балтач җирлегендә эшләп җитәкчеләребез бик матур итеп эшләр. Әтнә, Кукмара, Азнакай һәм күп районнарда алар бүгенге көнне үзебезнең илебезне тулысынча безнең менә җиребездә булган иген белә тирлекчелек продукцияларын тәэмин итәләр. Аларга ихлас күңелдән бик зур рәхмәт. Һәм бигрәк тә мин үземнең рәхмәтемне сугыш елларында эшләгән безнең ветераннарыбызга, ул елларда үскән менә аларның балачаклыгы булмый. Алар бөтенесен кырда уздыралар, эшлиләр. Менә шуның өчен илебезне саклап калалар. Аларның һәрберсенә ихлас күңелемнән рәхмәт әйтәсем килә. Фидакар хезмәт казанышларга ирешкән игенчеләр, терлекчеләр, хезмәт династияләрдә күп бит әле бездә. Авыл хуҗалыгында династиялар, алар безнең күп дип әйтәм, безнең крестьян фермер хуҗалыкларында аларның һәрберсе династиясе белән эшли. Хәзер инде үзе эшләгән, менә 91 елда башлаганда үзе, аннан соң малайы, хәзер инде оныклары керәләр. Шуннан өчен мин әгәр берсен генә әйтсәм, күңелләре кителер дип уйлыйм. Алар безнең бик күп, һәм әйтергә кирәк. Бигрәк тә менә крестьян фермер хуҗалыкларында алар инде улыннан элек барган бит инде ул. Аннан соң бит алар бүгенге көнне мин әйтәм, яхшы машиналарда йөриләр күбесе. Элегрәк эшләгәннәре. Ул елларда менә бер кеше дә шанмады. Мин үзем дә шанмадым. Крестьян фермер хуҗалыклар шулай итеп алга китереп, ел сайын 10-15% үсеш бирәләр. Менә шуның өчен бүгенге көнне республикада безнең холдинглар да бар, хуҗалыклар, уртак хуҗалыклар да бар. Һәм әйтергә кирәк, безнең менә шушындый крестьян фермер хуҗалыкларда алар 4 мең ярым. Һәм әйтергә кирәк, безнең 450 мең шәхси, менә АЛПХ дип әйтәбез, шәхси хуҗалыклар. Алар да бик актив катнашалар. Һәм без алардан җыеп алган сөтне 700 тонна, 700 мең литр сөтне көн сайын сатулыкка чыгарабыз. Министрлыкның бер гасырлык тарихы кайларда чагылыш тапты. Истәлекле материаллар, күргәзмәләр белән кайда танышырга мөмкин? Безнең һәрбер районыбызда әйтергә кирәк, соңгы елларда тарихка безнең карашыбыз үзгәрде. Без узгадыбызны барлыйбыз. Һәрбер районда әйтергә кирәк, мәктәпләрдә дә менә ничектер кешедә ихтыяҗ бар. Бу мәсьәләгә киләләр. Менә Мишепия авылын әйтергә, минем туган авылым. Монда инде Гарипҗан Галиевич, безнең эшлек Галиев, 25 меңнән артык экспонат бар. Рәхәтләнеп кирип кара. Аннан соң әйтергә кирәк, Болгар җирлегендә икмәк музее бар. Болгар җирлегендә булса, аны барып карый аласың. Аннан соң авыл хуҗалыгы министрлыгында үзендә музей бар. Шуның өчен музейларыбыз бар. Культура министрлыгына зур рәхмәт. Әйтергә кирәк, район җитәкчеләренә дә алар битараф түгел, һәрберсе тарихи битләргә кайтып, безнең бүгенге көнне яшь буыныбызга җиткерәләр. Әңгәмәгез өчен рәхмәт, Таһир Галимҗанович. Уңышлар сезгә, рәхмәт. Сез Татарстан Дәүләт Советының экология, табигатьтән файдалану, агросәнәгать һәм азык-төлек сәясәте комитеты рәисе орынбасары, авыл хуҗалыгы фәннәре докторы Таһир Галимҗан улы Хадиев белән әңгәмә карадыгыз. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Мин Идел Кыямов. Бүгенгә сезнең белән саубуллашам. Исән-имин, сау-сәламәт булыгыз.